Достар, эфирда сіз күтіп алған яшьләр тоқталышы Хәмин Зөлфия. Біздің бұл атна вақиғаларға бик бай болды. Шуңа күрә Бай, бик бай Зөлфия. Барсына білерсіз. Міне, қазір инде әзірек ял итеп, оқырға да керек Зөлфия. Оқырға? Неге, міне қазір университетларда нәрсе бар айтәлі? Жоқ, алмас, мен сізін әйтірге қорқам. Міне, Гарри Поттер дейді. Волынды бортынан исімін әйтірге қорқам, мен де шуға қорқам. Зөлфия, сессия. Несия болшам, сессия. Шоғыра, міне біздің де тапшыруда сессия башланды. Шоғыра, мә. Тұт. Біз башлайыз. 15 номинацияда 15 кандидат булачак. Ушулай ук анын фатиры булган, анын фатирынын бирилиши. Ниһаят сессияны яптым. Хәзер инде үзеңне рухи яктан да яктыртырга вакыт килеп җиткәндер. Ялгыз димә бөтерлә, һәм шайкала иделдә. Без икебез дә сәхнә кешесе, мен җырчы ва актриса. Мен алмас тұр. Так, камера мында, оператор мында. Зөлфия, Бізде орында. сен нәрсе ізінесін аңлауым сені бір. Алмас текшіріп қорым, университетта түгіл бұға енді. Ең енді Зөлфия, біз шыннан да съемкада, мұна бит камера. Съемкада. Хайы. Мен оладым, бұттыш. Хай ұйқылайым, хай ұянам. Ой, бұттышты түгіл. Olmaz neydi imtihan soğudu. Mine bik gadi gana imtihan Zülfiye. Özüm bir de atlan bik kızı öttü deyip demek sen ezrek okudan da yol itip durgansın. Yol itsem hay geri koytam meni okuğa. Yarar, koytarsın. Ede biz başlıyoruz başta. To'xta, olmasa ede ota оқиғаларға бай болғаны білән келешәсің шулай бит. Келешәм. Эделәрнең берсендә генә тукталыр, ул синең имтиханыңа пешкәнче. Ну, ярар, ede берсеңә генә. Әйдәгез. Карыйбыз. Ниһаят сессияны яптым. Хәзер инде үзеңне рухи яктан да яктыртырга вакыт килеп җиткәндер. Карыйгалы. Минем күптәннән театрга барганым юк икән. Димәк, театрларны карыйбыз, нинди спектакльләр, нинди яңалыклар бар икән. О, менә Тинчурин театрында юбилей спектакле куела икән. Дә хәзер билет алабыз. Булды. Билетны алдым, киттем, әзерләдем. Тағын бір işlerге беріп тұрын, ja? Нәрсеге. Туда, закуска. Яра. Орыққа бір кейді бер, орыққа. Езік yok, мұнда езікіні. Мәхәббәт баскычы комедиясе әсәренең бар мәгънәсе исемендә үк чагылган спектакль. Ул барыбызга да яхшы таныш булган Сәвит кинокомедиялары рухында эшләнгән заман тамашасы. Гадәти хәл бер-берсен сөйгән егет белән кыз әти-әниләренә әйтеп торуны кирәк дип тапмыйча ЗАГСка гариза илтмәкчеләр. Әлеге хәбәр яшен тизлеге белән таралып да өлгерә. Шулай ук яшьләрнең әти-әниләренә дә ишетелә. Нәтиҗәдә нәкъ Шекспирның Ромео һәм Джульеттасындагы кебек гашыйклар һәм аларның бәхетенә карау булып төшәргә әзер торучылар арасында төрле көлке хәлләр, аңлашылмаучылыклар килеп чыга. Ләкин бәхеткә күрә безнең тамашада барысы да яхшы тәмамлана. Мен шәхсән уйнадым әлеге спектакльдә 200 тапкыр. Алыштыргысыз Артем Пескунов. Артем 200-дә уйнаса, мин якынча бер 170-175-дә уйнаганмындыр. Гомумән әлеге спектакльнең үзенчәлеге шунда, Шамил Фәрхетдинов белән Рәшид Заһидуллин 2009 елда бу спектакльне махсус биредә уйнаучы артистлар өчен яздылар. Шуңа күрә Артем Пескунов Артемны уйный, Резида Саляхов Резиданы һәм хәтта характерларыбызны да туры китереп язганнар. Мине усал староста иткәннәр, күрәсең, мин шундыйрактыр инде тормышта. Артем шундай. Артем бит инде үзенең җыр шундый шаян, аның образы да шундый. Шушы спектакльнең 200 тапкыр уйналуына багышланган реалити шоу егетләр, кызлар анкета тутыралар, һәм театрга җибәрәләр, һәм аннан соң инде аларның тормыш юлы без аларны да таныштырабыз, аларны да спектакльгә кирәләр, дуслашалар, инде алда берсе дуслашырлар дип ышанабыз. Аннан соң инде гел дуслашып беткәч, бер пар ресторанга барачак, кичке ашка романтик. Менә безгә театр, Тинчурин театры кавышырга ярдәм итте. Безнең театрыбыз башка яшьләргә дә үз тиңнәрен табарга ярдәм итсә, без бик шат бәхетле булачакбыз. Мен сандай шарикинде ду. Менем кулда ингредиенты. Нефть, связь, власть. Мен бойлығым қорлығын
Мәхәббәт баскычы спектакле Тинчурин сәхнәсендә 200-нче тапкыр уйналды. Ул иң озын гомерле спектакльләрнең берсе дип санала. Шул уңайдан Тинчурин театры каушабызмы дигән яңа проект башлап җибәрде. Әлеге проект һәркемгә үз ярын табып, кечкенә реалити-шоу героена әверелергә мөмкинлек бирде. Хәзерге мизгелдә минем янында каушабызмы дигән реалити-шоуның катнашучылары. Сәлам кызлар, егетләр. Сәлам. Менә бераз сөйләп китегез әле. Ничек сез әлеге реалити-шоу турында белдегез? Ничек катнашырга булдыгыз? Без моны белдек спектакль вакытында. Спектакльгә килгәч, безгә килеп тутырдылар анкета. Шул анкетаны тутырып акчтылар. Нәрсә икән дә үзебез белмәдек тә инде дөресен әйткәндә. Кызык булган өчен тутырып карадык. Кызык өчен тутырдык. Ничә этаптан торды әлеге бәйге дип әйтимме? Бераз менә шуны сөйләп китегез әле. 3 этап булып чыга инде. Беренче этап ул анкета тутыру иде, икенче этап танышу. Менә сез күзләр бәйләп, бер-берегезне шулай карамыйча гына бер-берегез турында белдегез. Башта сөйләшеп утырдык әле. Аннан соң күзләрне ачтык та. Аңладым. Неужели синмәй? Менә ничек сез менә икегезгә шулай туры килдегез? Әллә бүтән кызлар да, бүтән егетләр белән дә сез бергә утырдыгызмы? Сөйләшеп. Юк, сөйләшеп утырмадык, язмыш түренә күрәсең. Һәм өченче этап сез Бүген спектакль карап. Спектакльгә керәбез, анда нишәрбез, пока әйтмәделәр. Алга таба менә сез үзегезнең аралашуыгызны дәвам итәчәксез. Без дип ышанып калганбыз, икебез дә сәхнә кешесе, җырчы, актриса. Менә актриса. Спектакльдәге көлке вакыйгалар, халыкчан юмор белән сугарылган әлеге тамаша бик күпләргә бераз гына булса да тормыш мәшәкатьләреннән орынып торырга, яхшы кайф булдырырга, күңелдә якты өмет уятырга ярдәм итәр. Булды. Хәзер инде керешик имтиханыбызга, Зөлфия. Olmaz, мен команда ышанмыйм. Нәрсәгә ышанмыйсың? Эштә имтихан алу. Нигә инде бу кеше көлкесе? Кеше көлкесе түгел, әйдә. Беренче сорауны тыңла менә. Тыңлыйм. Кешене рухи яктан байытыр өчен нәрсә тыңларга кирәк? Нәрсәне тыңларга кирәк? Olmaz, синең тавышың түгел. Нәрсә? Юк, тавышың бигрәк назлы, olmaz синең дим. Син сорауга җавап бир, Зөлфия. Нишли тыңларга? Ну, музыкадыр инде, музыка. Менә бит, менә дөрес, Зөлфия, менә молодец. Ә син курыккан шул кадәр шул. Менә имтиханнан. музыкаль, дөрес җавап өчен бәлки музыкаль тукталыш тәсәләрбез. Илхан Ваев сәхифәсеме? Яны вакыты җитте. Әйдә тизрәк карый алайса. Карап торам да, таң калып утырам. Хәзерге яшьләр чынлап та бигрәк сәләтле инде. Үзләре җырлыйлар да, баянда да уйныйлар, укучыларга белем дә бирәләр. Бүген без чын мәгънәсендә илһамланачакбыз. Мин сезгә моны вәгъдә итәм. Илфир Бикмиев, баянчы, автор башкаручы. Тумышы белән Саба районыннан Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Хәзерге вакытта балаларны музыка уен коралларында уйнарга өйрәтә. Көйләр иҗат итә. Чулпан Бикмиева, җырчы. Тумышы белән Нурлат районыннан Ильяс Әвхадиев исемендәге музыка көллиятын тәмамлаган. Күп кенә бәйге, фестивальләр лауреаты. Хәзерге вакытта балаларга музыкаль белем бирә. Мин инде кечкенә вакыттан бирле үземне белгәннән бирле җырлыйм. Минем әтием баянчы, әнием җырлый шулай ук инде. Әнием культура өлкәсендә эшләгәнгә күрә, балачактан үземне белгәннән бирле җырлыйм инде. Әти шулай ук баянчы, гармончы инде гомер буе шулай уйнаган. Бәләкәйдән аны тыңлап үстем. Үзем дә уйнарга өйрәнгәч инде бергәләп уйный башладык. Сез икегез дә иҗат кешесе булгач, өйдә бөтенләй сирәк торасыздыр миңа калса. Бер өлкәдә эшләү кыен түгелме? Кыен түгел, бергә эшләү күңеллерәк тә. Бер-береңә терәк буласың. Әйе, ярдәм итә. Бер-береңне аңлыйсың. Без хәзер инде мәктәптә дә бергә эшлибез бит инде. Төрле концертларда да бергә чыгыш ясыйбыз. Бергә кайтабыз, бергә барабыз инде. Җайлырак. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып,
Yüzlerimiz şu bәхеттән bakıp dursun. Siz ikiniz de балаларга билим бирәсез. Әлеге өлкәнең нинди кыенлыклары бар? Һәрбер балага индивидуаль подход дип әйтгәндә табарга кирәк. Үсә торгач аларның, мәсәлән, егетләргә уже кызлар керә башлый, анда уже корайда уйныймы, баянда уйныймы, анда Ага, уже караңгы. Сой башлар инде кайсы кирәк дигән шикелле. Менә вокалга килгәндә дә менә кергән саен распевать итеп, аннан соң бит инде җырлатып кына гел-гел алып барсаң, алар уже менә ничектер туеп китәләр, уже хитрит тә башлыйлар, йөрмиләр. Булай менә әзрәк без кичкенәрәкләр белән, уен белән, ничектер шулай итеп кызыктырып инде алып барам вокалны. Янга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Хәзер безнең эстрадада музыкаль гаиләләр бик күп. Сезнең үзегезнең уртак концертларыгызны булдырырга теләгегез бармы? Нинди планнар корасыз? Хыяллар, планнар бар инде ул. Без менә әкренләп кенә дуэтлар яздырабыз инде. Икәү бергә җырлаган дуэтларыбыз бар. Менә шулай әкренләп ротацияларга биреп, нитеп шулай итеп йөрсәк кенә инде. Әлегә әкренләп кенә. Һәммәсенең үз вакыты. Әйе, вот, минем девиз, минем телефонда инде тора, минем заставкада һәр нәрсәнең үз вакыты. Сез әйтеп киттегез, менә хәзер безнең уртак чыгышлар күп дип. Миңа калса, без сезнең уртак чыгышны күрмичә, тапшыруны алга берничек тә дәвам итә алмыйбыз. Сез безгә берәр җир бүләк итәрсезме? Менә безнең мәктәпкә күптән түгел генә Илһам Шакиров исеме бирелде. Мин инде шул уңайдан Илһам ага Шакировның репертуарынан бер җыр бүләк итәсем килә. Ялгыз көймә дигән. Берни сарама тынгына күземә кара ярым. Күзләрдән дә белеп була күңелдә ниләр барын. Ялгыз көймә бөтерелә, һәм чайкала иделдә, зур дулкыннар күтәрелә, күңелемдә минем дә, күңелемдә минем дә, күңелемдә минем дә. Ярый, Зөлфия, музыка булды, әйдә хәзер тарихка күчик. Тарих кына түгел. Тарих, Зөлфия. Менә беләсең килсә, киләчәкне белмәгәннең үткәне юк диләр. Амма сез аны киресенчә үткәнне белмәгәннең киләчәге юк диләр. Ярый, әйдә нәрсә беләсең, мин аңладым, ич нәрсә әйтергә теләгән. Аңладым инде, аңладым. Һәм шулай ук әле 10 ел элек тарих белән минем арамда бернинди дуслык мөнәсәбәтләре дә була алмый икәнен дә аңладым. Зөлфия, нәрсә сөйлисең син? Алмас, мәктәптән үк яратмыйм, янын ни эшләттем менә. Хәй нишләтиксең син, а? Мин уйлап таптым. Мин тарихны белмәсәм, безнең хәбәрчебез Искәндәр белә. Ул безне бу атнаны музейга алып барырга вәгъдә бирде. Шуннак. Әйе. Алайса, әйбәтрәк тыңлан, аннары менә имтихан алырмын синнән. Әйе. Татарстанда күп кенә мемориаль фатирлар бар. Без аны барыбыз да беләбез. Дуслар, менә нәкъ Казанның уртасында, Островский урамында 15-нче өйдә Шәриф Камал фатиры бар. Нәрсә белән ул аерыла? Әйдәгез әле карап кайтабыз. Айдар абый, исәнмесез? Сәлам. Яшь тамашачыны Шәриф Камал белән таныштырып китегез әле. Шәриф Камал безнең татар әдәбиятында шундый үзенчәлекле әдипләрнең берсе. Менә күзәнә китерегез, шундый бер интроверт укучыны, һәм ул интроверт укучы көтмәгәндә генә шундый зур кызыклы әсәрләр язып, үзенең дөньясын сезгә тәкъдим итә. Менә Шәриф абый шундый бер кеше, ул тыйнак булган, оялчан булган, әмма әгәр дә аның үзенең темасына керсәгез, ул сәгатьләр буе үзенең темасы турында сөйли алган. Мәктәптә андый укучылар бар һәрвакыт. Һәм Шәриф абый шундый укучыларның берсе булгандыр инде. Әйдәгез алайса үтәбез. Айдар абый, монда тәрәзәдә дә совет чоры, бу бүлмәдә нәрсә бар?
Бу бүлмә Шәриф абый квартирасының бер өлеше чынлыкта, бу шулай ук аның фатиры булган, аның фатирының бер өлеше. Әмма хәзер инде гомумән музейга килгәч тә бу бүлмәдә эшләгәннәр экспозиция аның чорына багышланган. Монда нәкъ менә аерым предметлар тора. Теге бүлмәдә безнең тулысынча менә бүлмәнең булган сакланган, ә монда аерым предметлар һәм монда чыннан да Шәриф абыйның иҗаты белән танышырга була, чөнки аның әсәрләренә иллюстрациялар һәм китаплары урынлаган монда. Монда танышырга була Шәриф абыйның замандашларының, аның дусларының китаплары белән әсәрләрне күрергә була. Инде кызыклы фотографиялар монда бик күп. Гомумән менә ул чорда, ул вакытта булган исемнәр, фамилиялар, кызыклы шәхесләр, алар белән бәйле монда экспонатлар шактый күп бирелгән. Аның үзенең күләзмәләре дә монда бар, документлары. Кыскасы, бу Шәриф абый һәм аның чоры турында булган безнең залыбыз. Әйдәгез алайса, икенче залга күчәбез. Шәриф абый бу фатирда 1928 елдан бирле яшәгән. Бу фатир, менә бу бүлмә, кунак бүлмәсе әйтегәндә, төп өлеше 30нчы елларда, 40нчы еллар башында татар әдәбиятының иң шундый данлыклы урыннарының берсе, чөнки ул вакытта без белгән бөтен фамилиялар, бөтен кешеләр монда кунакта булганнар. Шуңа күрә менә бу мемориаль фатир, ягъни ул чордагы истәлекләрен тулысынча саклый. Монда бөтен нәрсә оригиналь, чын әйберләр һәм Муса Җәлилнең дә, Хәсән Туфанның да, Салих Сәйдәшевләрнең һәм башка менә ул вакытта җиткән барлык кешеләрнең хатирәсе, аларның кул эзләре монда саклана. Шуңа күрә монда килсәгез, монда керсәгез, сез ул заманда яшәгән кешеләр белән күрешкәндәй буласыз, аралашкандай буласыз. Ә ни өчен Шәриф Камал фатирына кунакка килгәч, безгә урындыкларда һәм диванда утырырга ярамый? Җавап бик гади, чөнки беренчедән бу мемориаль музей, ягъни мондагы урындыклар һәм диван ул чын диван. Шәриф Камалның һәм башка барлык кунакларның изен саклый торган диваннар һәм урындыклар. Ә икенчедән, әлбәттә, бу безнең өчен бик кыйммәтле ядкар, чөнки Шәриф Камалның музее һәм андагы экспонатлар бу татар язучысының иң бай мемориаль, ягъни менә чын истәлекле булган коллекциясе. Һәм аларга түгел, бу Казанда татар язучысына багышланган беренче музей. Шуңа күрә мондагы һәрбер экспонат, һәрбер предмет ул беренчедән инде тергәнчә чын, уйдырма түгел, ясалма түгел, ә икенчедән алар бик нык кыйммәтле безнең әдәбиятыбыз өчен. Ә менә алдагы бүлмәдә нәрсә бар? Сөйләп китегез әле. Алдагы бүлмәдә без сезнең белән дә күрә алабыз Шәриф Камалның шәхси бүлмәсен, аның эш өстәлен, аның караватын һәм ул үзе 1941 елда сугыш башлангач үзе ясап куйган мичне. Аның да тарихы гыйбрәтле, чөнки сугыш башлангач ул яктагы мотор мичне беренче каттан якмый башлыйлар һәм Шәриф абый җылыныр өчен үзе шунда мич салып куя. Менә ул мичтә монда саклана. Ярый, Зөлфия, әйдә хәзер тикшереп карагын сине. Әйдә, кит тукта. Олмас. Син Искәндәр, ничек матур итеп сөйләдең, күрдең? Яра, сөйләгәндер, матур итеп, Музей. Ул бит искиткеч. Мен син минем сорауларга җавап дөрес итеп бирсәм, менә ул искиткеч булачак, Зөлфия. Ондагы тарихи мөхит син чыннан да шул чорда булып кайткан кебек. Зөлфия, тукта, син мине бутадың була, мен фикерне оныттым. Алмаз, без музей турында гына сөйләшәдек. Аха, шулайдыр. Әйдә, сорауга җавап бир. Вә танысыңмы? Шәриф Камал ничәнче елда туган? 1900. 1800. Ну, белмим, ул саннар белән начар минем. Ярый. Ну, менә бишле куй булмый, син Зөлфия хәзер. Ярар куймасак. Менә алдагы видеозмада да бишлеләр бик күп. Ну, аны өчен инде алайса Талиягә бишле куербыз. Талиягә дә куербыз. Тик башта Отличник года премиясенә күз салык. Коррект. Юк, бу Оскар премиясе да Канн фестиваленең бүләкләү тантанасы да түгел. Бу шәбрәк. Әлбәттә, әлеге бәйгедә катнашучылар өчен шәбрәк. Бүген биредә Казан Милли тикшеренү технология университетының ел отличнигы премиясының җиңүчесе билгеле булачак. Һәм бу бер кеше генә түгел, 15 номинациядә 15 кандидат булачак. Аларның исемнәрен тиздән белербез.
Студентлык тормышы чыннан да вакыйгаларга һәм эмоцияларга аеруча бай. Ә инде син бу елларны укуга гына түгел, актив университет тормышына да багышларга әзер икән, студентлык онытылмаслык елларга әйләнә. Биредә нәкъ менә шундыйлар җыелган. 16-нчы ел отличнигы премиясе КНИТУ КХТИның иң актив, сәләтле иҗади студентларын бергә җыйды. Әйе, бүген чыннан да бәйрәм, ләкин беренче чиратта бу әле бәйгедә. Әлеге бәйге отличник года дип аталса да, биредә катнашучыларны уку дәрәҗәсе буенча гына бәяләмиләр. Называется она «Отличник года», но по сути своей она аналог республиканской премии «Студент года» Республики Татарстан. Качество образования влияет, имеет роль, и оно одним из важных критериев именно для номинации Гран-при, для лучшего студента технологического. А для всех остальных номинаций есть критерии, как отсутствие академической задолженности. То есть этот фактор для нас, безусловно, очень важен, но в первую очередь мы смотрим на вклад в развитие, на опыт и, конечно же, на достижения наших студентов в той или иной сфере. Әлеге премияда үзен хөрмәт иткән һәр активист катнашырга тиеш диләр. Димәк, бу дәрәҗәле бәйге чыннан да зур роль уйный. Таныш булыгыз, бу Васил һәм ул әлеге отличник года бәйгесенең төп номинациясендә, Гран-при номинациясендә катнаша. Васил сөйләп кичә менә әлеге бәйгедә һәм нәкъ әлеге номинациядә катнашыр өчен нәрсә кирәк һәм нинди булырга кирәк? Бу номинация самый, самый активный студентлар катнаша. Бу номинацияда катнашыр өчен төрле сфераларда үзеңне күрсәтергә кирәк. Ул спорт, иҗтимагый җәмгыять, ул наука һәм культура. Димәк, минем янда бик текә кеше тора, ахрысы. Ул спортсмен да, иҗатчы да, һәм фәнни эш белән дә шөгыльләнә. Ә менә сөйләп кит әле, син нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин безнең университетта школа активы белән шөгыльләнәм. Мин аның руководителе. Без беренче курс студентларын тормышына алып керәбез. Да, тормышына алып керәбез. Шулай ук мин общежитиедә староста ролен башкарам, студентлар белән эшлим. Аларны шулай ук общежитие тормышына яләштерәм. Һәм творчествода мин видео төшерү белән шөгыльләнәм. Без студвизналарда, төрле конкурсларда катнашабыз. Фәнни эшкә килгәндә мин экономик өлкәсендә шөгыльләнәм. Һәм безнең кафедрада Борыклар җитештерү буенча эшлибез. Менә мондый кешеләрне күргәч, мин дөресен әйткәндә сокланам, чөнки ничек шул кадәр әйберне эшләргә һәм бөтенесен дә өлгерергә мин сиңа уңышлар телим. Без сездән кем җиңәчәген беләчәкбез. Быел әлеге премия беренче тапкыр төнге форматта үткәрелә. Сәйдәш концертлар залы, Black Tie дресс-коды һәм университетның иң яхшы коллективларыннан чыгышлар. Бүләкләр университетның һәм республиканың дәрәҗәле шәхесләре кулыннан тапшырыла. Хәтта алар да җиңүчене сәхнәгә чыккач, соңгы секундларда гына белә. Сәхнәдә интрига, азалда группадашларың, дусларың өчен шатлану һәм көчле алкышлар. Төп номинация Гран-прида Камила Прахова җиңеп чыкты. Камила Прахова, тебе слово. На самом деле это невероятное чувство знать, что ты лучший студент технологического, одного из самых лучших вузов не только нашей республики, но и нашей страны. Хочется сказать огромное спасибо за те возможности, которые предоставляет вуз, которые вообще есть в студенчестве. Спасибо большое друзьям, близким, коллегам и вообще всему студенчеству огромное спасибо. Спасибо тебе. Так, Искандер Бишле, Гөлнас Бишле, Илзия Бишлеге бирде. Талия монда да Бишле булды. Olmaz. Sen bir gün de unutmam mı? Ничего unuttum indi менен. Olmaz. Şimdi bu sınava Үземе de Бишлемин бит. Молодец, малай, Бишлемин га. Ярый инде, ярый Зülfiye. Seni de unutmadım ben. İnançları?
Ну, дөресен әйткәндә, сиңа менә, алып баруын өчен 5 куербыздыр дуслар. Шүкр, сезгә, дуслар, безнең белән ярты саат дәвамында булган өчен шулай ук 5 куябыз. Һәм инде алдагы сессияларда 5ләр генә алырга язсын сезгә. Без инде бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Хуш, дуслар. Әйдә, син Шәриф Камал ничәнче елда туган әле? Ома. Әйдә.